إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى, وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alemlerini yoktan bar итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Аллаһ Субханаху ва Таалагә хамд вә сәнәләребез, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә аның Расуленә, пәйгамбәребезгә, сөекле Мухаммәд Мустафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбуд билхак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ вә әшһәду әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде хөрмәтле җәмәгать, бу булган мөбарәк Рабигуль Әүвәл ае, ягъни инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең туган ае һәм дә инде бу айда да күбрәк пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм турында сөйләрбез һәм дә инде аның тормыш юлы турында һәм дә инде аның тууы, шулай ук инде Аллаһ аның инде фани дөньяга күчүе турында да без сезнең белән бергәләп сөйләрбез. Инде хөрмәтле җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм билгеле булган ки, фил елында туа. Фил елында һәм дә инде бу Коръән Кәримендә билгеле әйтелгән Әләм тара кәйфә фәалә раббука би асхабил фил дигән сүрәне күбегез беләсез инде. Ул кыска сүрәләрнең берсе. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туган фил елында. Никсен бу елны фил елы дип әйткәннәр? Барыгыз да беләсез нәрсә ул фил? Фил ул слон, урысча әйткәндә. Татар телендә дә фил, таҗик телендә дә фил, үзбәк телендә дә фил, гарәп телендә дә фил. Шундый зур хайван. Инде элек заманда ул хәзерге танкалар булса, элек заманда шул танка урынында булган фил. Ягъни филне җиңергә, филне инде җиңергә авыр булган. Шулай итеп, кемнең гаскәрендә фил булса, ул инде яхшы гаскәр дип саналган. Әй бит, хәзер менә кемнең танкысы күбрәк, шул яхшы гаскәр дип санала. Инде әмма дә ләкин иң яхшы гаскәр беләсезме инде гаскәр? Кайсы гаскәрдә фил дә бар һәм истребительләр дә бар. Шулай бит? Менә бу иң яхшы гаскәр, ягъни танкы да бар, истребитель дә бар. Менә хөрмәтле җәмәгать, бүген дә шул шуның турында сүз булыр. Һәм дә инде менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм нең бер теге әйтәбез инде бер елда туган кешеге, кешесе Кайс ибн Махрам исемле кеше, ул әйтә, без дир пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер елгылар, ягъни фил елында туган идек икебез дә ди. Һәм дә инде менә бу ничек буласын? Беләбез, ул заманны, ягъни инде 5 гасыр, 4 гасыр, ул вакытта инде христиан дине, насаранилар бөтен дөньяга таралган булалар. Ягъни инде Римская империя булсын, башка империяләр булсын, алар инде күбесенчә ул вакытка инде динне, ягъни христиан динен кабул итеп барганнар һәм дә инде Хабаша иледә, ягъни хабашиларда, эфиоплар дип әйтәбез, Алар да инде христиан динен кабул итеп алган булалар. Шулай иттереп алар хабашилар Африкада түгел, ягъни бу кешеләр Йемен җирлеген дә яулап алган булалар. Ягъни Йеменда яшәгәннәр кемнәр? Йәмәндә яшиләр гарәпләр. Яулап алып һәм дә инде анда була губернатор, аның исеме истә калдырыгыз, Абраха ибн Әл-Әшрам, Әбраһ әл-Әшрам исемле кеше, ул инде губернатор була, ягъни ул падишаһ булмый, губернатор, ягъни Йәмәндәге карап торучы ул була инде. Ул да булса, үзенең җирлегендә Йәмәндә зур гына иттереп бер чиркәү сала. Зур иттереп чиркәү сала, ни сәбәпле? Ягъни бу акыллы кеше булган. Әйе бит, ул акыллы кеше булган, уйлаган, әйе, менә кешеләр, бөтен гарәпләр ни, ниндидер сәбәп буенча Кәгъбәтуллага баралар. Кәгъбәтулла, ягъни Мәккә шәһәренә баралар һәм дә анда гыйбадәт кылалар. Менә мин дә үземә чиркәү салыйм һәм дә гарәпләр минем чиркәвемә килсеннәр һәм дә инде гыйбадәт кылсыннар дип уйлый. Әмма дә ләкин, хөрмәтле җәмәгать, Кәгъбәтулла Аллаһ Тәгаләнең йорты, Һәм дә Аллаһ Тәгалә үзе үзе әмер иткән хаҗ кылырга. Ягъни бу булган фарыз, хәтта христианнарның менә чыганакларында күрәбез, беренче, икенче гасырда христианнар да хаҗга хаҗ кылганнар һәм дә хаҗга барганнар. Ягъни хаҗ кылган булганнар христианнар да шулай ук чыганакларда күренә. Һәм дә инде менә Абраха аль-Ашрам Зур чиркәү сала, ул чиркәү кебек беркадәр чиркәү булмый, әмма дә ләкин гарәпләр барыбер ул чиркәүне узып кына китә торган булалар, кермиләр, узып китәләр. Әмма дә ләкин бер гарәп кешесе тагын да кызыграк эшли. Ягъни инде бу чиркәүгә кереп, үзенең зур эшләрен эшләп чыга. Уйлап карагыз әле. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хадис беләбез сирасында, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең мәчетендә Мәдинәи Мунавварада бер гарәби гарәп кешесе мәчеткә кереп, үзенең кече хаҗәтен үти. Исегездәме? Беләсез бит. Әйе, сахабалар моны үтерергә телиләр. Менә ничек син оятсыз Кердең дә мәчеттә үзеңнең хаҗәтеңне үтисең. Әмма дә ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм нәрсә? Туктатыгыз. Туктатты боларны, тимәде. Су гына салыгыз диде. Ягъни шул урынга су гына салдылар. Су белән юып төшерделәр. Инде хөрмәтле җәмәгать, әмма дә ләкин менә уйлап карагыз, пәйгамбәребезнең әхлагында һәм менә бу Абраха исемле бу шул гамәле өчен әйбит бөтен шәһәрне, ягъни бер шул гамәле өчен бөтен шәһәрне юкка чыгарырга дип Гаскәр җыеп, Мәккәгә китә. Мәккәне алырга китә. Һәм дә аларның кайбер чыганакларда әйтелә, бер филләре була дип, кайбер чыганакларда әйтелә, берничә филләре була дип. Ягъни зур гаскәр. Әгәр дә инде Мәккәдә ул вакытта 6000 кеше яшәсә, ягъни бу чыганакларда китерелә ике тапкыр күбрәк дип гаскәрләре. Зур гаскәр белән Мәдинә Мәккәгә Мәккә тарафына китә. Мәккә тарафына Йәмәннән инде Мәккәгә барырга озак түгел. Әйбит гаскәр белән яки берәр атна яки ике атна барганнардыр. Һәм дә Мәккәгә җиткенчәк Таиф шәһәреннән узгач, бер э, урынга туктап, үзләренә лагерь салалар һәм лагерьда инде торалар. Әмма дә ләкин Мәккә янындагы булган бөтен дәвәләрне, бөтен булган сарыкларны үзләренең гаскәрләрен алып кайтып, инде ашый башлыйлар. Ягъни халыкны талый, халыкны талыйлар һәм дә халыкларның әйберләрен тартып алалар. Һәм дә инде Абраха үзенең юл чабарына, юл чабар ул инде татар сүзе, юл чабар дигән сүз, ни, Посланец, әйе бит, юлчабар. Һәм дә инде бу юлчабарны җибәрә Мәккәнең иң олы яшьтәге булган, иң хөрмәтле булган кешесен чакыртырга. Әйе бит, һәм дә инде Мәккәнең иң булган хөрмәтле кешесе кем ул? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасы Габдул Мутталиб була. Габдул Мутталиб Инде озын буйлы була, зур гәүдәле була һәм дә инде Абраха каршына килеп баса. Озын сакаллы, ак сакаллы ул вакытта килеп баса да һәм дә Абраха моны хөрмәт итә башлый. Ягъни күрә дә моны, чыннан да хөрмәтле кеше икән дип уйлый. Әмма дә ләкин әйтә, менә нишлим сезнең белән дип сорый инде Абраха сорый. Белмим, теләсәң нишлә дип әйтә. Ягъни инде бу минем йортым түгел. Ягъни Кәгъбәтулла минем йортым түгел, Кәгъбәтулла Аллаһ Тәгаләнең йорты. Шулай бит? Аллаһ Тәгаләнең мәчете, ул үзенең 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 мәчетен саклар дип әйтә. Һәм дә әмма дә ләкин болай гына калмый, ул әйтә, менә синең гаскәрләрең минем 200 диямне алып киттеләр. Шул дияләремне кайтар дип әйтә. Шуннан соң Абраханың сүзләреннән китерелә, ягъни инде Абраха Теге әйтә, менә минем күз алдымда бу кешенең дәрәҗәсе төште дип. Әмма дә ләкин беләбез, Абдул Мутталиб әйтә, менә син ник курыкмыйсың үзенең халыгың өчен, ник курыкмыйсың үзең шәһәрең өчен, Кәгъбәтулла өчен курыкмыйсың? Һәм дә Абдул Мутталиб җавап кайтара, менә бу дияләр, алар минеке. Минем малларым. Ә Мәккә шәһәре һәм Кәгъбәтулла ул Аллаһ Тәгаләнеке. Үзенең хуҗасы үзе саклар дип, чыгып китә. Чыннан да инде Абдул Мутталиб шәһәргә кайта үзенең дөяләре белән һәм дә инде шәһәр кешеләренә әйтә, менә чыннан да бу гаскәр зур, барыгыз да тауларга менегез, тауларга менеп качыгыз. Беләбез, анда ул җирлектә таулар, һәм дә бөтен кешеләр тауларга менеп, тауларга менеп качалар. Һәм дә инде пәйгамбәребезнең әнисе дә, Әминә дә качкан була тауларга менеп. Әмма ләкин Абдул Мутталиб кала. Шәһәрдә кала. Шәһәрдә кала һәм дә берничә кеше китерелә, алар да калалар. Берничә вакыт үткәннән соң, инде Абраха үзенең гаскәрен Мәккәгә тарафына кузгата, әмма дә ләкин филләр бармыйлар. Уңга баралар, уңга кузгаталар, уңга бара. Сулга кузгаталар, сулга бара, артка кире китәләр, әмма дә ләкин алга Мәккә тарафына таба бармыйлар. Гаҗәпләнәләр, ни сәбәпле? Менә ник Мәккәдән куркалар, менә кешеләр калмады. Шулай бит, бер шул стеналар гына калды, стена гына, Кәгъбәтулла гына калды, әмма дә ләкин кешеләр юк. Шулай иттереп, бу ничә мең кеше эвакуациядән чыгып беттеләр, эвакуировались. Һәм дә инде менә хөрмәтле җәмәгать, алар шәһәр буш, филләр бармыйлар. Филләр бармыйлар, төртсәләр дә, тартсалар да, филләр бармыйлар. Һәм дә шул вакытта менә хөрмәтле җәмәгать, инде хәзерге заманда әйтәбез, истребительләр киләләр. Әйе бит? Һәм дә инде менә китерелә э, Коръән Кәримдә, Фил сүрәсендә, Әләм тара кәйфә фәалә раббука би асхабил фил, әләм яҗәл кәйдәһум фи тадлил, ва арсала алейхим тайран әбабил. Аллаһ Тәгалә кошлар җибәрә боларга. Тайр, тоюр, кошларны җибәрә Әбәбил исемле. Ягъни инде хәзерге әйтәбез бар бит инде. Ми-8, Ми-6лар шундый әйткән кебек. Әбәбил исемле истребительләр баралар һәм дә һәрберенең һәрберсенең аягында, ягъни кулларында дип әйтәбез инде, э, таш була. Һәрберсенең кулына таш була һәм һәрбер ташның өстендә язылган шул кешенең башына төшә торган э, исеме. Кемнең кешенең башына төшергә тиеш, һәм дә чыганакта да күрсәтелә, исеме язылган дип китерелә. Һәм дә бу әбәбил кошлары ошбу гаскәрнең өстенә ошбу ташларны бәреп, бөтен гаскәр юкка чыга. Менә бөтен гаскәрне үтә, бер кеше дә калмый. Факат бер үзе Абраха әл-Әшрам гына кала. Абраха әл-Әшрам әйтелә, ул чирләгән ниндидер бер ти, э, гәүдә, ягъни э, бәдән чире белән чирләгән дип, икенче чыгаракта әйтелә, ягъни Абраха әл-Әшрам, ягъни Йеменнең булган э, баш каласына җиткәч, Сана шәһәренә Җиткәннән соң, шул әбәбил кошы каулап тотып, куып тотып, башына бәргән дип әйтелә. Ягъни инде менә Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең шәһәрен, Мәккә шәһәрен саклады һәм дә инде башка кешеләргә ул шәһәрне яулап алырга бирмәде һәм дә Кәгъбәтулланы иштерергә бирмәде. Шулай иттереп, хөрмәтле җәмәгать, менә бу айны, бу елны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм туа һәм дә ул ел фил елы була инде. Тармихим бихиҗарати мин сиҗил фәҗәаләһум кәасфи мәкул. Ягъни ул теге шундый ташлар төшкәннәр, хәтта инде изгәләнеп, изгәләнеп, хәтта менә яфрак кебек булдылар дип әйтелә. Инде менә хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шул елны туа һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тууын инде билгеле була. Ягъни яһудилар һәм дә насранилар, христианнар Пәйгамбәребез туганны белгәннәр инде. Белгәннәр, соңгы пәйгамбәр киләчәк икәнен белгәннәр һәм дә инде алар көткәннәр. Рахбанилар, рабилар, алар көткәннәр, кайчан соң менә пәйгамбәр туа дип. Булган галәмәтләр, мәсәлән, Айса алейхиссәлам үзе әйтеп калдырган булган үзенең сахаба, э, ягъни хаварионнарга, сахабаларына булачак пәйгамбәр дип аят кәримәдә килә, Саф сүрәсендә: "Ва из кала Иса ибн Марьям я бани Исраил, инни расулуллахи илейкум мусаддикан лима бейна ядайя минат Таурах ва мубашширан бирасул яти мин ба'ди исмуху Ахмад." Фәләммә җаәһум билбәйинәт, калу һәдә сихрун мубин. Ягъни Айса алейхиссалам әйтә, эй бәни Исраил, эй Исраил уллары, мин Расулуллаһ, мин пәйгамбәр, сезгә җибәрелмеш пәйгамбәр, мине тыңлагыз, Мин Тәуратны сезгә укыйм, мин Инҗилне сезгә укыйм, сез мине яхшы тыңлагыз. Һәм дә әйтәм, менә миннән соң, мин бу дөньядан киткәннән соң, киләчәк пәйгамбәр, аның исеме Әхмәд булачак. Ягъни инде пәйгамбәребез Мөхәммәднең исеме Мөхәммәд һәм дә шулай ук Әхмәд дип тә йөрткәннәр. Ягъни чыганакларда, христианнарның чыганакларында аның исеме Әхмәд китерелә. Ягъни Мөхәммәднең һәм Әхмәднең мәгънәсе бер. Мактаулы дигәнне аңлата. Һәм дә менә Айса пәйгамбәр алейхиссәлам ул да әйтеп калдырган бу. Хәтта инде Таурат китапларында, Инҗил китапларында бу исем булган. Ягъни Әхмәд исемле пәйгамбәр килер, анарга буйсыныгыз дип әйтә торган булган, ягъни Айса алейхиссәлам. Инде хөрмәтле җәмәгать, менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең килүен белгәннәрен билгеле, мәсәлән, Сәлман әл-Фариси Беләбез, ул фарси булган, ягъни фарс якларыннан, һәм дә инде ул эзләгән хаклыкны һәм дә эзли, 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 менә шулга җиткән, хәтта менә рахбанилар, монахлар әйткәннәр, менә син монда эзләмә, син эзлә кайда? Ягъни Гарәп утравында, ягъни шул Мәдинә шәһәрендә, Ясриб шәһәрендә шундый мисаллар китергәннәр, шундый әйберләр, ягъни шунда пәйгамбәр килер, син анда бар дип әйткәннәр. Һәм дә менә Сәлман Фариси ничә меңләгән километр шуны табып, шунда килә һәм дә иман китерә, хөрмәтле җәмәгать. Менә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһыга шөкер, безнең көнебезгә хәтлек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дәгъваты бара һәм дә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең нуры бара. Һәм дә без барыбыз да инде беләбез, менә бу көнне, җомга көнендә пәйгамбәребезгә тагын да күбрәк салаватлар әйтергә тиешбез, тагын да күбрәк зикерләр кылырга тиешбез һәм дә инде догаларыбызда, ягъни сахабаларны да, шулай ук әһлүл бәйтне дә онытырга тиеш түгелбез, кемне пәйгамбәребезгә булышканнар һәм дә пәйгамбәребезгә инде ярдәм күрсәткәннәр. Шуның өчен безгә дә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә һәм дә аның юлында хезмәт итергә насыйп иләсен. Кимчелек хаталарыбызны Аллаһ Тәгалә гафу иләсен. Һәм дә инде менә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нинди йомшак булган, безгә дә инде йомшак булырга Аллаһ Тәгалә насыйп иләсен. وأقول قول هذا واستغفر الله غفر لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين حاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء.